Эфирде яңалыклар вакыты, студияда Алсу Нуриева, исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Ачык ишекләр көне. Әлмәт һәм Азнакайда политехника техникумында иң кирәкле эшче һөнәрләр белән танышу мөмкин булды. Мастер-классларга аларны алып чыгып, безнең техникумда нинди специалистлар, нинди укытучылар белән бергә таныштырабыз. Дөрес уку буенча осталык. Азнакайда Коръәнне яттан уку буенча ачык бәйге узды. Беренче номинация ул да булса 30 өлешнең 2 өлешендә үтә. 200 номинациясында безнең 15ләп кеше катнаша һәм бу елны әле беренче мәртәбә кеттек Хафтияк Шәриф номинациясын. Зур мәдәни бәйрәм. Бөгелмәдә китапханә төне узды. Бүген алар безгә үзләренең ничектер рухи байлыкларын дип әйтим инде, күңел ачу өчен төрле әдәби бәйгеләрдә катнашыр өчен чакырылдылар. Илебездә бүген эшче кешеләргә, белгечләргә кытлык бар. Кайсыгына өлкән алсаң да, бу мәсьәләдә хәл ителәсе сораулар шактый ди җитәкчеләр. Әлеге вазгыятьне уңайга үзгәртү өчен бүген ил күләмендә максатчан эш алып барыла. Шуларның берсе профессионалитет милли проекты. Аның кысаларында урта һөнәри уку йортлары үз төбәкләре өчен әйдәп баручы предприятиеләргә югары квалификацияле белгечләр әзерләү мөмкинлеге ала. Бу программада Әлмәтнең политехник техникумында катнаша. Теманы Рәдифә Нугманова дәвам итә. Әлмәт политехник техникумында ачык ишекләр көне һәр вакыттагыча кызыклы уза. Мәктәп укучыларына нефть сәнәгате яки төзелеш өлкәсенә бәйле белгечләр әзерләү процессын күреп белү өчен генә дә бу шактый кызыклы тәҗрибә. Бүген без аларга башта җыеп аларга фильмнар күрсәтәбез, аннары соң инде презентациялар, һәм инде мастер-классларга аларны алып чыгып, безнең техникумда нинди специалистлар, нинди укытучылар белән бергә таныштырабыз. Бу очрашу профессионалитет федераль проектында катнашучы уку йортларының өстенлекле юнәлешләре хакында мәктәп укучыларына җиткерү максатыннан уздырыла. Төбәгебез өчен эшче кадрлар әзерли торган әйдәп баручы уку йорты булган бу техникум 22нче елда старт алган проектта катнашырга гариза бирә. 2023 ел нәтиҗәләре буенча ул җиңү яулый. Нәтиҗәдә техникумның инновацион проектларында һәр даим теләктәшлек күрсәтеп килгән Татнефть компаниясе, аннан тыш Таграс холдинг, Шишма Ойл җәмгыятьләре, әлбәттә, республиканың матди кертемнәре бәрабәренә уку йорты базасында 15 өстәмә гамәли зона, 2 полигон төзелә. Бу чиратында студентларга белем алу юнәлешендә җитештерү белән якыннан таныш, белгеч булырга мөмкинлек бирә. Уку вакытында бераз кыскара ди техникум җитәкчелеге. Это у нас в основном нефтяные специальности, разработка нефтяных и газовых месторождений, бурение нефтяных... Бездә профессионалитет проекты кысаларында нефть чыгару сәнәгате белгечләрен әзерлиләр. Бу нефть ятмаларын эшкәртү, нефть скважиналарын бораулау, файдалы казылмаларның эзләүнең геофизик ысуллары, электриклар, автоматика белгечләре, информацион система һәм программалаштыру, системалы идарә итү. Информационные системы программирования, как обслуживающие нефтяников, и это сетевое системное администрирование. Ачык ишекләр көненә килгән мәктәп укучылары аларның әти-әниләре остаханәләрдә булып яңа җиһазларны сынап карый алды. Төрле уеннарда укудан тыш булдырылган иҗади өстенлекләр белән танышты. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Мәктәпне тәмамлап килүче укучылар, аларның әти-әниләре, район оешма предприятиеләреннән эш бирүче җитәкчеләр катнашындагы чара Азнакай политехник техникумында да узды. Бу хакта тулырак мәгълүмат Илмира Шәрифуллина сюжетында. Бүген хезмәт базарында эшче кешеләргә кытлык күзәтелә. Бу проблеманы хәл итүнең иң кулай юлы югары сыйныф укучыларына дөрес һөнәри юнәлеш бирү. Район җирлегендә мондый мөмкинлекләрне техникум тәкъдим итә. Ачык ишекләр көнендә катнашучыларны шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе Эльвир Габдрахманов сәламләп, җирлектә булган мөмкинлекләрне билгеләп узды. Безнең Азнакаебызда бөтен мөмкинлекләр дә тутырылган, һәм инде менә шундый матур ремонтланган техникум, аның инде материал базасы да яңартылган, һәм инде үзенең общежитиесе да бар балалар өчен, бөтен мөмкинлекләр дә бар. Шәһәребездә дә, районыбызда да менә шу балалар укып матур иттереп үзебезнең шәһәребездә, районыбызда калсыннар, кире кайтсыннар, төрле поддержкалар бар үзебезнең шәһәребездән һәм инде районыбыздан. Укучылар һәм әти-әниләр алдында Азнакай нефть һәм газ чыгару идарәсе, транспорт компаниясе, Союз Агро җәмгыяте,
Әлмәт электр шелтәрләреннән килгән эш бирүче җитәкчеләр чыгыш ясап, үз хезмәт коллективларында тудырылган заманча мөмкинлекләр хакында сөйләделәр. Бүген шушы техникум белән безнең җәмгыятьнең эше бик тыгыз бара. Чөнки шушы техникумда без төп эш бирүче булып торабыз. Бүгенге көндә язгы чәчү эшләрен матур итеп оешкан төстә башлап җибәрдек. Һәм әйтәсе килә, бик зур рәхмәт шушы уку йортына 47 студент безнең үзебезнең язгы көрәшләрендә катнашып, үзләренең көчләрен кертәләр. Азнакай политехник техникумы 2024 елда профессионалитет проектын отып чыккан. Аның максаты эшче көчләргә булган кытлыкны җиңү. Проектның суммасы 150 миллионга якын һәм ул Татнефть компаниясе ярдәме белән тормышка ашырыла. Бүгенге көндәге кирәкле булган профессияләр, бүгенге көндә кирәк булган специалистлар турында сөйләшәбез. Һәм инде без үзебезнең мөмкинлекләребезне күрсәтәбез. Киләсе уку елында үзебезгә мәктәпне тәмамлаучы укучыларны чакырабыз. Предприятие җитәкчеләре үз чиратында үзләренә кирәк булган эшче көчләр турында информация бирәләр. Һәм инде киләсе уку елына планнар корабыз. Рамазан Гобаев биредә инде 2нче елын укый. Практик биремнәрне дә тулы ышаныч белән башкара. Хәзер вакытта мин Renault Logan двигатель сүтәм, головка цилиндров. Мин әти тракторист булгач, үземә ошады бу профессия. Шушы сайладым, үземә ошагач. Хәзерге вакытта уку йортында көндезге бүлектә 400-гә якын укучы белем ала. Алар авыл хуҗалыгы, транспорт, төзелеш, җиңел промышленность юнәлешендәге һөнәрләрне үзләштерәләр. Чарада катнашучылар үзләрен кызыксындырган сорауларга җаваплар табып, алга таба предприятиеләргә экскурсия ясадылар. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Киләчәгебезнең нинди булуы һичшиксез бүгенге белән бәйле. Шуны исәпкә алып, калабызда экологик юнәлештә дә күләмле эш алып барыла. Чираттагы очрашу Нур психологик ярдәм үзәгендә узган форум булды. Анда мәктәп укучылары катнашты. 6-й раунд отчетный. 10 вопросов, 30 секунд, 1 балл за правильный ответ. ЭКД колабызда мәктәп укучылары арасында оештырылган икенче форум. Анда чиста булачак иҗтимагый яшьләр оешмасы спикерлары катнаша. Алар экологик юнәлештәге бәйгеләр, экологик хәрәкәт буенча мәгълүмат бирә, төрле идеяләре белән уртаклаша. Үз хәрәкәтләренә күбрәк кеше китерүнең мөһимлеген аңлата. Кто, если не человек, сделает эту природу чище? Для этого мы проводим экологические такие форумы для экологического воспитания молодежи. Табигать хакында кеше кайгыртмаса, кем кайгыртырга тиеш? Яшьләрдә табигатька экологик караш булдыру өчен без экологик форумнар уздырабыз да инде. Направление в экологии, как влияет то или иное действие человека на природу и как можно противодействовать тому засорению экологии и как улучшить вообще состояние нынешнее. 8-нче, 9-нче, 10-нче сыйныфта укучы мәктәп балалары, аларның укытучыларын һәм волонтерларны да исәпкә алсак, 90-га якын катнашучы өчен викториналар һәм квиз уеннар оештырылды. Миңа ошады квиз, викторина, аннары ничек сөйле. Как проводилось мероприятие, и были очень комфортные люди со мной в команде. Укучылар өчен оештырылган уеннарның берсе Александр Пайгачин алып барды. Ул чиста булачак иҗтимагый яшьләр оешмасы кураторы. Әлбәттә генә түгел, республикабызның башка районнарында да еш була. Шуңа күрә егет-кызларга әйтәсе сүзләрен, җиткерәсе фикерләре шактый. Альметьевск один из передовых городов и молодежь Альметьевска. Әлмәт алдынгы шәһәрләрнең берсе. Аның яшьләре дә үзен төрле өлкәләрдә күрсәтә. Шул исәптән экологик программаларда катнаша. Безнең Әлмәт активистлары төрле бәйгеләрдә җиңә, премияләр ота. Ел кураторы, ел активисты барысында булдыра. Лучший куратор года, лучший активист. Все большие молодцы. Безнең планетабызны киләчәк өчен чиста һәм төзек итеп тапшыру өчен бүгенгедән башларга кирәк. Шуның өчен әлеге чараны оештыручылар менә шушындый форумнан тотынганнар да инде. Рәдифә Нугманова, Илдар Гыймаев, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Табигатыбызның торышы сәламәтлеккә турыдан-туры йогынты ясый торган факторларның берсе. Моннан кала, әлбәттә, сәламәт яшәү рәвеше мөһим. Үзеңне сәламәтләндерү усуллары турында Әлмәтнең фабрика яшьләр үзәгендә узган беренче сәламәтлек форумында фикер алыштылар. Хәрәкәттә бәрәкәт ди халык. Шуңа күрә сәламәтлек форумын оештыручылар да нәкъ менә хәрәкәт төрләре булган күнегүләргә зур өстенлек бирәләр. Бүген биредә махсус остаханәләр уза.
Әлеге форумны оештыручылар сәламәт яшәү рәвешен сайлап шул кыйбласына тугры кала алган әлмәт хатын-кызлары. Аларның һәрберсе һөнәри эшчәнлеге бәрабәренә сәламәтлеге хакында борчылучы калабыз халкына ярдәм итә. Сәламәтлек турында сөйләшүне шундый ясылыкка чыгарып, Кира Брендирова, Валентина Куманяева һәм Айгөл Гимадиева бу мөһим тормыш кагыйдәсенә игътибарны арттырырга уйлый. Здоровые люди – это счастливые люди, и здоровые – это когда человек не доводит себя до состояния… Сәламәт кеше ул бәхетле кеше. Сәламәт булу ул авырганнан соң аны тергезү түгел, ә кешенең беренче адымнарыннан ук сәламәтлеген кайгыртып яшәве. Уже в итоге его здоровье было крепким, то есть это поддержка своего здоровья. Әлеге ханымнарның сәламәтләргә җиткерергә теләгән фикерләре башкарма комитетында да теләктәшлек таба. Форумны фабрик яшьләр үзәгендә уздырасы итәләр. Очрашуга теләге булган әлмәтләрне чакыралар. Барлыгы 100дән артык кеше килә. Алар каршында табиблар, диетологлар чыгыш ясый. Практик остаханәләрдә туклану серләре белән бүлешә, әлбәттә физик күнегүләр дә күрсәтәләр. Азнакайда Коръәнне яттан уку буенча ачык бәйге узды. Шара район үсешендә үзеннән зур өлеш керткән шәхес Әсләм Шакиров истәлегенә багышланып, анда төрле төбәкләрдән килгән 49 Коръән укучы катнашты. Бу хакта тулырак мәгълүмат Илмира Шәрифуллинда. Бәйге Татарстан мөфтияте, Азнакай мөхтәсибәте һәм хакимияте, Коръән хафизлар әзерләү үзәге тарафыннан уздырылды. Катнашучыларны район башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Шәмсетдинов сәламләп, изге теләкләрен җиткерде. Бик матур шара бүген менә Азнакайда. Мен biz için әйтелем бүгенге бәйрәм. Бүгенге ислам бәйрәме, дин бәйрәме, Коръән бәйрәме. Ел сайын оештырыла торган Әсләм Коръән бәйгесе быел ачык форматта узды. Анда Татарстанның төрле төбәкләреннән, Башкортстан Республикасыннан, Оренбург өлкәсеннән, Ижаудан килгән төрле яшьтәге ир-атлар катнашты. Республика күләм Коръән бәйгесе 8нче тапкыр үткәрелде. Быел ул 3 номинациядә бәяләнде. Номинациядә Коръән бәйгесе үтә. Коръән безнең 30 өлештән торган булса, Аллаһ Тәгалә шушы өлеш итеп иңдергән. Беренче номинация ул да булса 30 өлешнең 2 өлешендә үтә. 200 номинациясында безнең 15ләп кеше катнаша һәм бу елны әле беренче мәртәбә кеттек. Хафтияк Шәриф номинациясын бу әлегелектән революция тикле булган Коръәннең өлешләренең җыентыкларыннан булган татарларда киң таралыш тапкан мәшһүр Хафтияк Коръәннең азакы 5 өлеше дип әйтик. Конкурсантларның чыгышларына халыкара стандартларга нигезләнеп 100 балл системасы буенча бәя бирелде. Бәйге иртәнге сәгать 9да башланып, көн дәвамында узды. Менә шушы конкурстан һәрбер гаилә мисалын алып, каралы, минем балам да укый ала бит дип, өйрәтегез, нитегез, бүләкне бирәләр икән, улым әйдә, кызым әйдә, ятла әле дип, шулай мактап, мәчетләргә җибәрегез, дәресләргә җибәрегез, укысыннар, ятласыннар. Бәйге нәтиҗәләренә килгәндә, тулы Коръәнне белүчеләр арасында беренче урын Балташтан килгән Коръән укучы Аммар Юнысовка бирелде. Икенче урында Казан шәһәреннән Сөләйман Бикмаев һәм лаеклы 3нче урын Зәйдән килгән Мөхәммәд Фазиловка бирелде. Казан мәктәбендә укыйм. Махсус Коръән мәктәбендә түгел, ләкин мин өйдә әти белән Коръәнне яшь вакыттан ук өйрәнә башладым һәм 13 яшемә Алланың ярдәме белән хафиз булдым. Хафтияк Шәриф белүчеләр арасында җиңүчеләр беренче урында Казаннан Умар Сеньков, икенче урында Казаннан Исмаил Алимов, өченче урында Солтан Әмирханов, шулай ук Казан шәһәреннән. Ике җүзне белүчеләр арасында беренче урын Казан шәһәреннән килгән Габдрахман Шәйхетдиновка бирелде. Икенче урында Минзәләдән Салават Әзмөхәммәтов, өченче урынны Балташ егете Мөхәммәд Сафин яулады. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Китапханә төне ел сайын бөтен Россия китапханәләрендә үткәрелә торган акция. Бу китап укырга яратучыларга әдәбият, сәнгать һәм мәдәният белән танышу, төрле мастер-классларда катнашу өчен мөмкинлек бирә. Бөгелмәдә китапханә төне ничек үткәнен хезмәттәшләребез белә.
Китапхана китап саклау урыны гына түгел, ул чын мәдәни вакыйгалар һәм аралашу үзәге. Моны ел сайын үткәрелә торган Китапхана төне акциясе инде 13нче тапкыр исбатлый. Китапхана хезмәткәрләре әлеге чараны оештырганда бөтен гаиләбез белән укыйбыз темасын сайлап алган. Төп залда гаилә фатиры төзелгән. Биредә танылган бөгелмә актерлар гаиләсе Никитиннар белән очрашу уза. Алар бөгелмәлеләргә үз тормышлары, театрда уйнаган рольләре турында сөйлиләр. Беренче чыгыш ясаган спектакль һәрвакыттагыча истә кала инде ул. Бик өйләнгән таксист спектакле белән чыгыш ясадым. 8 көн эчендә актер булып куйдым. Үзәк китапхана файсында кунакларны гаилә библия кафесы каршы ала. Анда укырга бирелде менюсы тәкъдим итәләр. Китапханәчеләр укучыларга мәкалләрдән салат, кайнар ребуслар, серле печеньелар тапшыра. Бүген безнең үзәк китапханәдә шәһәрдәшләребез өчен Библия төн дип аталган бик кызыклы чара оештырылды. Бу чара Россия күләмендә инде 13нче тапкыр үткәрелә. Менә гадәттә китапханәгә безнең шәһәрдәшләребез китап алырга килә. Ә менә инде бүген алар безгә үзләренең ничектер рухи байлыкларын дип әйтим инде, күңел ачу өчен төрле әдәби бәйгеләрдә катнашыр өчен чакырылдылар. Бөгелмәлеләр осталык дәресләрендә үзләренә сувенирлар, фотолар өчен рамкалар, бәйрәм открыткалары, шәхси мөхәрләр ясадылар. Бөгелмә төзелеш көллияте студентлары мондый чарада беренче тапкыр катнаша. Аларга киләчәк технологиялар тәкъдим ителгән локация ошаган. Анда бер химик станциясе бар иде. Мәддәләрне катнаштыру миңа бик ошады, бик тә кызыклы. Айгөл Шәрәфиева, Израк Сәйдкулов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Сәламәт булыгыз һәм безнең белән калыгыз. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Сетинская сезнең белән саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.